Исерек килеш транспорт белән идарә итүче шоферлар саны кимеми. Алар белән көрәш алып баручы даи инспекторлары руль артында хатын-кызларның да спиртлы эчемлекләр кулланып йөрүен билгеләп үтә. Бу бик кызганыч күренеш. Халыкны ойнатасы иде, ләкин бу бердә җиңелеш түгел кебек. Ел башыннан җирлегебездә 14 юл транспорт һәлакәте теркәлеп, аларда 5 кеше вафат булды. 17 кеше авыр тән җәрәхәтләре алды. 4 аварияның исерек шоферлар аркасында килеп чыгуы да мәгълүм. Безнең бүгенге сөкөнгә тикле 75 кеше исерек хәлдә тоткарланды ел башыннан бу сан алдагы еллардан кимеми. Була орта исәктә була. Шулар катнашында безнең 4 юл һәлакәте теркәлде. Шуларда инде төрле кешеләр төрле дәрәҗәдә тән җәрәхәтләре алдылар. Бу исерекченең инде үзе өчен генә куркыныч түгел, бу башкалар өчен дә, җәяүлеләр өчен дә, башка машина йөртүчеләр өчен дә куркыныч тудыра. Юллар һәркемнән игътибар таләп итә. Исерек шоферларны акылга утырту өчен аерым чаралар күрү мөһим. Алкоголле эчемлек кулланган хәлдә руль артына утыручылар арасында гади халык белән бергә җитәкче урыннарда утыручылар да бар. Магазинга барам дим, магазинга киттем мин магазинга. Жуга, вайтер бар шалтырат. Ана вайтенте бар шалтырат. Әйдә, вайтетка оформитте те ут дип әйбер дип. Шуңа үзем түләрмен. Ут дип әйбер дип штраф юк дип вайтетка оформитте тейме. Пожалуйста, итмәйин миңа. Районның югиди инспекторлары исерек шоферларны даими тоткарлап тора. Исерек шоферның даи инспектор электергәч мискенгә сабышып, җибәр башка эчмим дип үтенә башлаулары да табигый хәл шикелле. Менә җибәрегез мине, бер тапкыр. Сез мине йөзләттердегез мин. Бер тапкыр җибәрегез, бер тапкыр я вас прошу же. Бер тапкыр җибәрегез мине. İşi bilmeye yaramaz. Исмим, җибәрегез мине, пожалуйста. Öldürüp koyayım, küpmü işken kireç ölüge oturmamıken. Җибәрегез бер тапкыр җибәрегез мине. Эчеп руль артына утырган шоферлар үзләренең эчүләренең сәбәбен иксез-шиксез проблемаларында күрә. Балама операция ясыйлар, туганым авыр хәлдә, тагын башка бик күп уйлап чыгарылган сәбәпләр белән инспекторларның күңелен йомшартмакчы булалар алар. Ләкин закон сагында торучылар намус белән эш итә шул. Закон бозгансың икән, син җавап тотарга, үз гамәлләрең өчен үзең үк җавап бирергә тиешсең. Җибәрегез. Niye çesin sen öldü? Мен проблема зор. Шуңа Ne işkeş bile kelere mi? Әйе, халык хәзер тормышка җиңел карап, үз көенә генә яши башлады. Ярый әле ул өендә генә бәйрәм итсә, спиртлы эчемлекләр кулланып, руль артына утырган шофер Газраилга тең, халыкны ойнатырга иде. Ләкин чат саен алкоголле эчемлекләр сатучы кибетләр ачылып торганда, бу мөмкин хәл микән? Buna pribor, шкала yüzge hatlar ergeçtim. Senden öpmüşken tutacak. Привет. Öyle söyle. Көп bu. 9 тапкыр күрәтмәгән. Районда намуссыз машина йөртүчеләр белән көрәшү өчен телеграм-канал булдырылды. Төркем Муслимова пьяный водитель дип атала. Исерек шоферлар турында мәгълүматлар аноним рәвештә кабул ителә. Исерек машина йөртүчеләрне киметү максатыннан безнең үзебезнең телеграм-каналлар, аноним каналлар барлыкка китерелде. Алар буенча халык үзләрен аноним рәвештә кайда нинди машинада исерек кешене әйтә алалар. Без аларны тикшерәбез, алар аноним булып калалар, әйтүчеләр билгесез кеше булып барачак. Анасын безнең шул тәрбия чарасы дип әйтергә кирәк, телевидение, газеталар аша без исерек машина йөртүчеләрнең списогын газетка бирергә, бу кешеләрне район белеп торырга тиеш дип беләбез. Руль артында исерек шофер ул инде җинаятьче. Юхиди хезмәткәрләренең саны аз. Аларга да җәмәгатьчелекнең булышуы кирәк. Намус кушмый дип утырасы түгел. Нәкъ шул исерек шофер аркасында кемнеңдер кадерле кешесенең гомере дә өзелергә мөмкин. Ул очракта намусыгызга ни диярсез? Үзегез турында уйламасагыз, сезнең өчен ут йотып яшәүче әти-әниләрегез, балаларыгыз, гаилә учагының җылысын саклаучы тормыш иптәшләрегез турында уйлансагыз иде.
Бу дөньяга кемнедер бәхетсез итәр өчен тумагансыздыр бит. Бу тапшыру һәркемгә дә сабак булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.